Бүген мен күрһәтәм нисек шырпыһыз ут яндырырга. Безгә кирәк була батарейкалар. Шулай скотч белән эшләнгән кагыз. Кагыздан шулай фольганы һәм вата. Беренчедән без алабыз фольганы һәм уны кадәр 1 см шулай аны кайсымынан эшләйбез. Мынау нимә булган? Карагыз. Шулай кадәр 2 мм монда калган. Икенчедән монда карагыз, ушында безнең күзге бар һәм батареялар. Ушында плюс-минус, плюс-минус. Без шунда вот халабыз да ушны ватаны шунда куябыз. Карагыз. Мына ут. Мына. Ут яна, вис нимә күренә. Мына ут. Карагыз. Мына ут. Мына. Ут яна, вис нимә күренә. Мына ут. Яра. Башкортизation каналга язылыгыз. Хезгә уңышлар теләп, Шамил, һау булыгыз.